Чираттагы кытлау хатыбыз Урта Терешка авылына аша. Bugün özünün 65 yaşlık ılı юбилейін Яңа Терешка авылында туып үскән милләттәшебез Тяминова Фәридә Сайдалин кызы каршылый. Аны әлеге гомер бәйрәме белән ихластан сеңелләре Фәрдәнә, Райфә, Фәүзия гаиләләре белән, энесе Фуат гаиләсе белән кытлыйлар. Кадерлебез безнең, май айлары сиңа бик матур, хатын-кызлар өчен күркәм булган юбилей бәйрәме алып килделәр. 65-кә җиткәч адәм баласы әкренләп артына борылып карап, узган елларына, үткән елларына бәя бирә ала. Синең үткән юлларың бик матур. Аңа кер, тузан утыра алмаслык. 2 балаң өчен бик кадерле әни булып, 4 ыныгыңа сөекле әби була алдың. Гомере буе намуслы хезмәттә булып, күрше-күлән, дусларың, гомумән авылдашларыңның ихтирамын һәм хөрмәтен казандың. Без якыннарың өчен син киң күңелле, ачык йөзле кардәш. Гел ярдәм итәр өчен вакыт та, мөмкинлек тә табасың. Серләребезне саклый ала торган сердәшчебез дә син. Бу матур гомер бәйрәмендә сиңа әлбәттә иң беренчедән юбилейлар күп килүен телибез. Аның һәрберсе шатлыклар гына алып килсен. Юкка барга кәефләрең төшмичә, якыннарыңның янында булуын тыеп, матур гомер итеп картлык көннәреңә барып җит. Якыныбыз, туган көн кытлаулары белән бер рәттән без сиңа ылы исәнлек, саулык, бетмәс-төкәнмәс бәхет телибез. Бар хыялларың тормышка ашып, балаларыңның бәхетенә куанып, мәхәббәткә, хөрмәткә дәренеп яшә. Апабызның туган көне, шын бәйрәм гаиләбездә. Шатлана ылы кешебез, куана һәммәбездә. Ылы шатлык телибез без. Язмышың матур булсын. Бүген табыннар артына бар якыннарың тулсын. Онтылмаслык бәйрәм синең, күзләреңдә шатлыгың, булсын синең якын дустың, какшамаслык саулыгың. Байлыгы да ул җитәрлек булсын тормыш юлында. Гомердә онытмый яшә, бәхет үзең кулында. Туганыбыз 65 яшьлек юбилейын каршылый. Картайыла әкрен генә дип күңелендә уйлый. Иртәрәк әле уйларга, картлык килү турында. Менә матур утырасың син лаеклы урында. Гомерләрнең әле бары матур вакыты җитә. Бу чакларда бар мәшәкать борчулар артка китә. Кадерлебез, насыйп булсын 100 яшеңә җитәргә. Аны узып, безне әле шатлыкларга күмергә. Хөрмәтле Фәридә Сайдалиновна, якын кешеләрегезнең бар теләкләренә кушылып, алар сайлаган матур җырны бүләккә яңгыратабыз. Рәхәтләнеп тыңлагыз, юбилейгыз котлы булсын. Берәүләр яралый, берәүләр давалый. Кемнәре юк якты дөньяның. Җаннарыма дава, белеп тоеп яшәү. Туган якта апам син барын. Апам, апам, әнкәй кебек апам. Арада берәү булгансың. Туган яктан җылы җилләр исән. Шул җилләрне тоям кайта китән. Син бар апам анда, син барсың. Син бар апам минем, син барсың. Суга түгел уңга, салып жайлы юлга. Туганлыкны аклый, саклыйсың. Түккән кешеләремне, күреп эшләремне, канатларымны үстерәсең. Апам, апам, әнкәй кебек апам. Арада берәү булгансың. Туган яктан җылы җилләр исән. Шул җилләрне тоям кайта китән. Син бар апам анда, син барсың. Син бар апам минем, син барсың.
Туған негізімнің Yoklap soyrar kuşu Gitmez kuşu minem Күңелімінің Abıylardan artık Çiznem tigizinde Birsin Allah ömürlerini Opam, opam Enkey gibi opam Arada bir ev bulgansın Tuğan yoktan жылы jiller ise Şul jillerini tüyüm koyta giten Sin var opam anda sin varsın Sin var opam benim sin varsın Opam, opam Enkey gibi opam Arada bir ev bulgansın Tuğan yoktan жылы jiller ise Şul jillerini tüyüm koyta giten Sin var opam anda sin varsın Sin var opam benim sin varsın Sin var opam anda sin varsın Sin var opam benim sin varsın